Тормыш шундый кызык икән бит ул. Шатлыкларга күмә койбак. Урлап көтмәгәндә елмаюың керфекләрен куяшлады. Җиңел генә атлап барган чакта юлларыңа тезә энәләр. Мыскыллаган кебек салкын җилләр битләреңне үбеп үтәләр. Инде соңгы чик бу дигән чакта бүләк итә кабат өметләр. Хаксыз сөйләмисең, димәгезсез, барыгыз да минем кебекләр. Я әйтегез, кайсыгыз тыймады югалтуның әремәчесен? Я исеңә төшер, кемнәр сөртте кайнар яшьләреңнең тамчысын? Тормыш дигәннәре кызык икән. Бер көлдерә, кинәт елата, язмышыңда сынаулар булмаса, яшәүнең мәгънәсе югала. Әнисә Мөхәммәтҗанова.